Кеше төрле фаҗигаләрдән бик күп хаталардан сабак алырга тиеш булса да, бик күпләр курыкмыйча бу хаталарны үз тормышларында да кабатларга ярата. Протокол отстранений. Yok, bir подписываю. Нет, Yok, koyayım. отказался. Отказалась. Bir koyayım. Судқа берем. Не хочу. Протокол подписываю. И все. Bizning priborga berasizmi? Yok. Yok. Priborni bizning priborga. Yok, vermeyeyim. Rayın şirligimizde korkunçsuzla koyuşan elektrik bilmişler bir küp işrey. Alar bizde kurgaştan aşağı koyuşan elektriğe başlar. Yağış boşalığa berliyorlar. Koyuşan elektrikçiler üzerine yaxşırak olur deyildi. Bunun iştirafı 1000 tenge indi. 20 güne töleseler 500 tenge. Bugün günde en küp tertip bozuluşları şoşa koyuş elektrik bilmişler arasında. Юллар һәрвакыт игътибар сорый. Юлда шоферларның гына түгел, җәяүләрнең дә кагыйдәләрне түгел үтәү таләп ителә. 9 ай эчендә җирлегебездә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган 2462 райондашыбызга административ беркетмә төзелгән. Yol yürüyüşçüler teyş yollardan çıksınlar idi. Telefonlarına kaplanıp koyan toru kilaşından çıkıp gittiler. Bunun için bugün günde 500 tane kaçtırıp karagan. Rayon yerlerimizde bir küp yerde yol orkalışı urunları var. Şuşundan çıksınlar idi. Ел башыннан исерткеч эчемлекләр кулланган килеш руль артына утырган 76 шофер ачыкланган. Җәза күпме генә каты булмасын, спиртлы эчемлекләр кулланып, машина белән идарә итүчеләр саны кимеми. Протокол об отстранении от управления из-за того, что запах алкоголя изо рта, оракы спиртной исе килә. Onun için отстранить пока временно. И освидетельствовать керебез безнең прибор белән. Mesela шуңа протокол об отстранении. Прибор. Чисто муштук үзегез ачтыгыз. Аркабап узак итеп сигнал берип торачак. Узак итеп үреп торыгыз, тавышы биткәнчегә тикле. Тегеләп булса отказ була. Әргә дульти ди. Менә капта, экрангына үреп тор, тавыш чыга үргәчнең. Үрмисең, ныграк үр. Өр ныграк. Өр, туктама. Булды. %9 даже, 0,209. Siz melek değilsiniz. İsirikler kimi meyinde isirikler baltırma çalıştığında şu bir şöme var. Bu yıl 10 aylıkta bizden 80 kişi texnika bilen isirik girişi idare etken için tutarlandı. Bunların köpçülüğü bugün günde provalarından nişat etildiler. Hem 30 mıh lira törediler. Tertip bozmuşağına ekran yarısınlar idi. Җәяүлегә юл бирмәгән шоферлар белән бер рәттән машинада балаларын махсус креслосыз йөртүче шоферлар саны да шактый. ДАИ инспекторлары билгеләп үткәнчә, юл йөрү кагыйдәләрен бозу очраклары гадәттә тоннель операциясе барышында ачыклана. Районның ДАИ хезмәткәрләре кышкы тәгәрмәчләргә күчәргә киңәш итә. Узган атнада Мөслимдә беренче кар төште. Республиканың башка районнарында да кар яуды. Безнең инде беренче суыкларда шиплы тәгәрмәчләр куюга кирәк инде, потому что уже беренче кар булганчы да бар. Яңгыр иртәнге вакытта катырган була, юл өстендә буз образоваться итә инде. Шипы инде шул вакытта кирәк, туктаган вакытта һәм кузгалган вакытта инде ул основной шул вакытларда гына бик кирәге шул. Хәтта инде үзебезне саклыйк, шиплы тәгәрмәчләрне тигә тырышырга кирәк по возможности. Инспекторлар хәбәр итүенчә, исерткеч эчемлекләр эчеп руль артына утырган шоферлар гадәттә бәйрәм көннәрендә ачыклана. ГАИ инспекторлары тоткарлаган сәрхүшләр арасында хатын-кызлар да бар. Yok, vermeyeyim. Siz meni aşağı iken ben de size aşağı. Onlar abla. Ben тоже buraya giderim. Кеше чабуларга кетмәс екен. Согласны или не согласны? Подпись. Это я, да? Да, согласны или не согласны? Не согласна. Подпись. Дауыс қойсын. Ой.
Надо подпись. Подписываем. Тормыш яме һәм дөнья матурлыгы аракага түгел, гаилә һәм балаларга барып тоташсын иде. Башкаларның хаталары сезгә үрнәк түгел, сабак булсын.